Чарада бүгінгі яшьләргә мәктәп укучыларына гапкади тракторчы, сыер савучы, шофер, эретеп ябыштыручы, мал табибы, механик кебек һөнәрләрнең дә бик табруйлы, мактаулы һәм кирәкле булуы хакында сөйләделәр. Вакыйгалар моннан нәкъ менә 40 ел элек булган чордан башланды. Иң элек залга 1979 елда Шуганка совхозына яхшы хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән өчен бирелгән һәм 3 ел дәвамында совхозда сакланган кызыл байракны алып керделәр. Гомуми җыелышны совхозның экономисты Ришат Шагалиев алып барды. Бу кичә инде элекке елларда ничек эшләгәннәр искә төшерү инде безнең максатыбыз һәм хәзерге бүгенге көндәге яшьләрне шушы авыл территориясендә җирлегендә эшкә калдыру максатыннан оештырылган иде бу. Соңга күрә инде менә без инде бу максатка ирештек дип уйлыйм инде бүгенге кичә белән. Җыелышның икенчелешендә совхозның алдынгылары хөрмәтләнде. Концертны совхозның алдынгы мал табибы Җәмилә Вәлишина моңлы җыры белән ашып җибәрде. Аннан соң сәхнәгә совхозның алдынгы машина йөртүчесе Фәхрулла Навшиев күтәрелде. Солдат хезмәтен тәмамлагач, авылга кайттым. Салмандар районы Петровский совхозында ел штаб-җәчем машинасында эшләдем. 3 айдан Шуганкада Откоров совхоз төзеләр. Директор Исмагилов Нурмөхәмәтов иде. Һәм мин шушы совхозга кайтып, колхоз машинасына урнаштым. Сәхнәгә менгән Фәния Памуллаянова да гомере буе терлекчелектә хезмәт куйган, почет билгесе ордены белән бүләкләнгән. Авыр булса да, эшне бер дә авыр дип зарланмадым. Эшемне яратып эшләдем, алган йөкләмәләремне үтәдем. Тагын әйтим инде. Менә түшемдәге шушы ниләр күрсәтеп торган ни эшләгәннәремне. Екатерина Леонованың чыгышлары да тамашачыларның күңеленә бик хуш килде. Күпләрнең күз яшьләрен чыгарырга мәҗбүр итте. Шамил Шакиров һәм Раиф Зиннатуллиннар исә совхозның иң көчле һәм алдынгы трактористлары булганнар. Зәкәрия Навшиев гомере буе терлекчелектә хезмәт куйган. Бодоллар көтәргә куштылар. Ул вакытта моның хәтлегенә малайлар да. Моннан киттем, эшли илле ничәнче елның 6нчы елны тракторга укырга бардым. Тракторга укыдым дагы. Тракторга утыргачтан Гыймә мәрхүм белән икебезне бер трактор алгыларын, бер трактор кайтты, мен помощник булып бардым, мен балачага илештигән сыман. Чарада Намус һәм Август Муслим җәмгыяте вәкилләре Шуганка авылында туып үскән егетләр дә катнашты. Динар Нәҗипов һәм Айзат Шайгалиев чарада катнашучы авыл яшьләрен һәм югары сыйныф укучыларын үзләренә эшкә чакырып чыгыш ясадылар. Сәхнәгә күтәрелгән мәгариф ветераннары Мәйсәрә Шәйхетдинова һәм Алсу Вәлишиналар мәктәптә эшләүче чырларын искә алдылар. Күбрәк шакмакта эшләдем инде. Иң беренче 90 санда башладым эшне. Җәмилә Шаймөхәмәтова, Шәймиева җитәкчелегендә һәм шунда бик күп кенә иң беренче шунда эшкә өйрәндем. Әйе, бүген яшьләребезгә үрнәк алырлык истәлекләр, тарихи ядкәрләребез бик күп. Тарих кабатлана диләр бит. Бүгенге һәм киләчәк буыныбызда әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз калдырган матур эшләрне, горурланырлык хезмәтләрне кабатласыннар иде. Фәридә Ганкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.